Чираттагы кытлау хатыбыз кабат иске куладка бистәсенә юллана. Бүген якташыбыз Саляев Иршат Жиганшевичның 55 яшьлек матур юбилей көне. Шул уңайдан аны яраткан тормыш иптәше Зәкия апа һәм улы Рамис ихластан кытлыйсылары килә. Тормыш ул гади әйбер түгел. Диңгез дә тын гына тормый. Безнең гомердә нәк диңгездәй бер күтәрелеп, бер төшеп, безне төрле ярларга кагып, авырлыкны да, шатлыкны да мулдан татытты. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын. Иршат гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремнең бизәгән 2 балабыз туды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныш иде. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән кытлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең, гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Гомер юлларымда тик син генә таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Кадерле Иршат абый, тормыш иптәшегез Зәкия апаның назлы мәхәббәте, ягымлы карашы, җылы хисләре гомер дәвамында бүгенгечә сезнең күңелегезне канатландырып торсын. Һәр гамәлдә ышаныч һәм көч бирсен. Тормышыгызны хәзерге матур, күңелле җыр сыман бизәп торсын. Deme canım senin bilen Tevhid kabattı şuraşular Şul melden sını bizinin aşık canlar Ömürlük birge kavuştular Tınıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür güldirge Minim gaşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür güldirge Minim gaşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Yıllar uza edi senin bilen Şuluk kurgem şuluk gafşıklar Doğru bulgan bizinin mehadetiga Başa alem her şahitlar Kulga kul tutunıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür güldirge Minim gaşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunıp ömür yolun Ütəbiz biz ömür güldirge Minim gaşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Мәхәббәтнең җимешләре булып Имин исә газиз
bağlar. Tırışkanda barısın Xudoy birer. İngine tırısın dünyalar. Kulga kul tuttanıp ömür yolu O'tamiz biz ömür gülü birge. Minim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar menim ko'zlarda. Qo'lga qo'l tutinib umr yo'lin o'tamiz biz umr guli birga. Minim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar menim ko'zlarda. Minim g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar menim ko'zlarda. Саляев Иршат Жиганшевичны 55 яшьлек матур юбилее белән ихластан котлап, Ульяновск шәһәреннән яраткан кызы Галия йөрәк турында булган иң җылы котлау сүзләрен җиткерәсе килә. Әтием минем гомер буе эчке эшләр бүлегендә полиция хезмәткәре булып эшләде. Балачактан ук мин аңа карап, аңа ошарга теләдем. Шуңа күрә аның эзләреннән атлап, һөнәремне дә аныңча сайладым. Бүген инде аның эшен дәвам итеп, Ульяновск шәһәрендә полиция бүлегендә эшлим. Ул гомере буе минем иң якын сердәшем һәм киңәшчем иде. Бүгенге матур юбилей алдыннан мин күп төрле матур сүзләр эзләдем. Тик әти берне аңладым. Син иң матур сүзләрнең дә тагын да матуррагын лаек. Шуның өчен рәхмәтемне сүз белән түгел, ә инде гомер барышында эшләр белән белдерермен. Аллага без рәхмәтле булып, бу тормышта синең әйткән сүзеңнән чыкмыйча гомер итәбез. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлылык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Мин сине бик яратам. Горурланып сыкланамын әти. Син үрнәк тә миңа, терәк тә. Әнием һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә минем йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине әтиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирим икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп каламын синең кулларны. Кадерле Иршат абый, алгы көннәрдә дә балаларыгызның мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Ә инде кызыгыз Галия сезнең бәйрәмегезгә бүләк итеп чираттагы матур җырны багышлый. Булган рәхмәтемне җырым аша әйтәмен. Син минем өчен әтием, иң зур терәк дөньяда. Бәхетле бул, сәламәт бул, минем теләгем сиңа. Син минем өчен әтием,
Lekin izgi jonli